Татарстан яңалыкларын мәдәни ярдәмче сәхифәсе дәвам итә, сүзне коллегам Идел Кыямовка тапшырам. 30 ноябрьдән 5 декабрьгә кадәр Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында һөнәр дип аталган 13-нче Бөтен Россия яшь режиссура фестивале уза. Быел анда 11 театр коллективы катнаша. Әлеге фестиваль программасы кысаларында 11 коллектив, 12 спектакль тәкъдим итәчәк. Спектакльләрне карарга мөмкин театраль мәйданчыклар булар. Алиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры, Әкият Курчак театры, Казан рус тамашачысы театры, үзебезнең Габдулла Кариев исемендәге театр мәйданчыгы һәм шулай ук безнең бер спектакль тәкъдим ителәчәк Минзәлә театрының сәхнәсендә. Һөнәр кысаларында елдан-ел белем бирү программасы эшләп килә һәм быелгы программада да шулай ук иҗади очрашулар, театраль дискуссиялар каралган. Буларның барысы да Казанда инде мәгълүм булган Татар китабы йорты мәйданында булачак. Яшь режиссерлар белән очрашулар, фикер алышулар каралган һәм шулай ук театр тәнкыйтьчеләре тарафыннан лекциялар, дискуссиялар. Ә инде һөнәр фестиваленең эшен без ябылу көнендә тәмамлыйбыз. Түгәрәк өстәл һәм түгәрәк өстәлдә фикер алышу белән. Барыгызны да көтеп калабыз. Рәхим итегез. 30 ноябрьдә Казан яшь тамашачылар театрының туган көне фойеда театрның 90 еллык юбилейына багышланган зур тамаша була. Тамашачыларны кызыклы очрашулар, хәтта бүләкләр дә көтә. 1 декабрьдә Алиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында мәшһүр композитор Рөстәм Яхинга багышланган спектакль-концерт тәкъдим ителә. Солист Зөлфәт Фәхразиев, дирижер Данияр Соколов, режиссер Айдар Жаббаров. Данияр Соколов миңа килеп, Айдар репетицияга керәл, тыңлалып, бәлки сиңа ошар дип, шулай репетицияга чакырды. Мин репетицияга килгәч, шок каттым. Чөнки шул яшьмә җитеп Рөстәм Яхинның нинди күләмдәге, нинди масштаблы кеше икәнен белмәгәнмен, аңламаганмын. Рөстәм Яхин ул композиторның музыкасы, композитор турында үзе сөйләргә тиеш дип, без дә шулай ук бу кичәдә Рөстәм абыйның музыкасына калдырдык һәм инде аның чордашлары аның турында интервьюлар биреп, аның турында сөйлиләр. 3 декабрьдә Буа дәүләт драма театрында Антон Безязыков куелышында Николай Гогольның «Женитьба» әсәре буенча куелган «Брак» спектакле күрсәтелә. Яшьләргә Пушкин картасы белән карап була. «Женитьба» әлеге пьесаны Гоголь акылга сыймаслык 2 пәрдәлек вакыйга дип саный. Шуннан да вакыйга искитмәле. Инде менә 2 гасыр Рәсәй һәм дөнья күләм сәхнәләрдә төшмәгән бу пьеса. Безнең театр тарафыннан әлеге пьеса буенча куелган «Брак» спектакльдә сезне бер дә битараф калдырмас. Чөнки без аны яңаша бүгенге көндә дә актуаль булырлык иттереп куйдык. Шуңа күрә килегез, күрегез, ә без сезне көтеп калабыз. Хәзер концертлар турында. 3 декабрьдә Салих Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концертлар залында 20-нче гасыр татар хоры музыкасы антологиясе тәкъдим ителә. Татарстан Республикасы дәүләт камера хоры татар хор мирасын архивлаштыру буенча зур эш башкарды. Татар хор музыкасы антологиясе альбомын яздырды. Альбомга әйдәп баручы татар композиторларының хор өчен язылган төп әсәрләре тупланды. 5 декабрьдән 15 декабрьгә кадәр Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Татарстан Республикасының чираттагы иң зур һәм әһәмиятле мәдәни вакыйгаларының берсе Филармониада дип аталган 14-нче халыкара сәнгать фестивале уза. Бүгенгә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр.